Олы эштәлекле котлау хатын без Яңа Мастяк авылыннан алдык. Бер хатта шатлыклы да, шул ук вакытта сагышлы да хисләр тулган. Быел безнең гаиләдә бердән бик күп олы тантаналар булырга тиеш иде. Ул да булса, әниебез Наилә Юсуп кызы Узбекованың 23 февраль көнне 70 яшьлек юбилее. 5 февральдә әтиебез белән әниебезнең алтын туйлары һәм 13 февральдә әткәебезгә дә 74 яшь тулыр иде. Ләкин кызганычка каршы, өч бәйрәмнең берсен генә шатлыкка күмелеп каршы алабыз. Ә мәрхүмә әткәебезгә дугалар булып ирешсен дип истәлеккә хат язабыз. Юбилей уңаеннан бу хатын Наилә апага багышлап ихластан кызы Рита, тормыш иптәше Рөстәм, кызы Гөлфия, тормыш иптәше Марс, улы Рушан, тормыш иптәше Елена, оныклары Юлия, тормыш иптәше Влад, балалары София, оныклары Марсель, Камилла, Рамиль, Тимур, Иске Мастяк, Иске Кулатка, Сызрань шәһәреннән барча якын туганнары, бер туган апасы Алия, абысы Фәрит һәм энесе Ришат язганнар. 1950 елның 23 февралендә Байгуловлар гаиләсе, Ханифә апа һәм Юсуп абыйның 7 бала арасыннан 6нчы балалары булып, безнең әниебез Иске Мастяк авылында дөньяга аваз сала. Бабабыз ул заман тирмәнче, төзүче, ягъни плотник булып эшләгән. Авылда бик күп йортлар аның кулы белән салынган диләр. Әбиебез гади эшче булып колхозда хезмәт куйган. Авыл җирендә балаларын ашатып эшерер өчен, кеше итеп тәрбияләр өчен яшәгән бу гаиләнең бар баласы да бик итагатьле булып үскәннәр. Шулар арасында безнең Газиз әнкәбез. Ул авыл мәктәбенең 8нче сыйныфын тәмамлап, үз хезмәт юлын Иске Мастяк комбинатының май эшкәртү заводында башлап җибәрә. 4 ел эшләгәчтән соң, әлеге оешма таркала һәм әниебез бер эштән дә күрекмичә авылга, фермага бозаулар караучы булып кайта. Әниебез балаларын чын кеше итеп үстерергә бар көчен куйган. Ләкин шул ук вакытта ул эшкә йөрергә дә өлгерә иде. Ничек кенә булдыра булгандыр мискенкәем. Өстәвенә ул иҗтимагый тормыштан да читтә тормады. Район депутаты булып та эшләде. Ул уңган куллы пешекче дә әле. Аның тәмле ризыкларын бар күрше-күлән, туган-тумача да яратып ашыйлар. 1970 елны күрше Яңа Мастяк авылы егетен Газиз әтиебезне Узбеков Равил Усман улын очратып, 5 февральдә гаилә коралар. Әтиебез дә гади эшчеләр гаиләсеннән була. Бабабыз Усман Яхевич атаклы колхоз эшчесе. Бик күп орден һәм медальләргә лаек булган бөек ватан сугышы ветераны. Әбиебез Сара Азамовна 8 бала анасы. Аналар батырлыгы медале белән бүләкләнгән шәхес. Әтиебез мәктәпне тәмамлагач армия сафларына алына. Псков шәһәренең десант гаскәрләрендә 2 ел намуслы хезмәт итә. Һәм шунда ук ул хәрби казанышлары өчен рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Армиядан кайткач, күп төрле оешмаларда шофер, тракторист булып хезмәт итә. Ә хезмәт юлын Иске Кулатка бистәсенең АТП оешмасында башлый һәм шунда 25 ел хезмәт куя. Әтиебезнең ЗИЛ машинасын йөртүе әле һаман да күз алдыбызда. Ул Украина һәм Белоруссия илләренә кадәр әлеге машинасында җитә. Яңа Мастяк колхозына гомерен багышлады ул. Иҗтимагый эшләрдән дә читтә тормады. Халык киләчәге өчен янып, әниебез шикелле үк район депутаты да булды. 1971 елда әтием әниемнең беренче шатлыклары булып, февраль аеның 1 көнендә беренче гүзәл шәшкәләре кызлары Рита туа. 1974 елның декабрь аенда икенче кызлары Гөлфия дөньяга аваз сала. Ә инде 4 елдан соң әтиебезнең горурлыгы, нәселебез дәвамчысы Рушан да тууы белән шатландыра аларны. Мәктәпне тәмамлап, олы кызлары Рита Ульяновск шәһәрендә тегүче һөнәрен үзләштерә һәм Иске Кулатка бистәсендә үз хезмәт юлын башлый. Олы тормыш юлына басып, Сызрань шәһәренә гаиләсе белән күчеп китә. Озак еллар Сызрань шәһәренең пластик эшкәртү заводында хезмәт куйды. Кызы Юлия Наилә апага онукчасын да бүләк итеп өлгерде.
Сөйіп туйгысыз София біз бар. Юлия үз ширатыннан Сызрань шәһәренең экономика күллиятын кызыл дипломга тәмамлады. Аннары укуын Мәскәү шәһәренең университетында дәвам итте. Бүгенге көндә дәрәҗәле белгеч булып Чапаевск шәһәрендә экономист булып хөрмәт казанып хезмәт итә. Уртанчы кызлары Гөлфиянең дә язмышы охшаш. Ул да тегүче һөнәрен үзләштереп, бүгенгесе көнгә кадәр көн күрә. Шулай ук Сызрань шәһәрендә гомер кичерә. Балалары Марсель һәм Камилага үрнәк әни булып яши. Уллары Рушан армиядан кайткач шоферлыкка укый һәм үз һөнәре буенча шулай ук хезмәт итә. Бүгенге көндә гаиләсенең нык башлыгы булып, 2 улларын, Рамил һәм Тимурны үстерә. Әниебез 25 ел кайнана-кайнатасы белән дә бер авыздан булып матур гомер кичерә һәм аларны соңгы юлларына да лаеклы килеш озата. Төп йортта калганга алар әти белән үз тормышларын ныгытып, бар кешеләргә үрнәк булып матур яшәделәр. Кадерле, газиз, сөекле әнкәебез. Кызганычка каршы, матур картлыгыңны ялгыз канат кагып кына балалар бәхетенә шатланып каршы аласың. Әмма дә ләкин тормыш дәвам итә. Гомер сулары һаман ага. Без сине матур юбилеең белән ихластан котлап, Аллаһ Тәгаләдән бары исәнлекле, иманлы картлык сорыйбыз. Бәхетең артканнан арта барсын. Балауныклар кайгысы күрергә язмасын. Бел, без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниебез 70 яшен каршылый яныбызда. Шатланабыз аның өчен нык итеп барыбызда. Гомерләрен телик аңа иң матур булганын. Шатлык, сөенеч һәм бәхет, горурлык белән тулганын. Рәхмәт сиңа, газиз әнкәй, безне үстергән өчен. 100 яшеңә җитергә дә бирсен бер Аллам көчен. Кабат-кабат кайтабыз да, яңадан шул китәбез. Сагынышып синең янга без бигрәк тә тиз җитәбез. Үпкәләмә, газизыбыз, күңелебез синдә ул. Исән-имин, шат һәм көләш, тик тулы иманлы бул. Кадерле Наиля Юсуповна, бар якыннарыгызның изге теләкләренең чынга ашуын телибез. Гомерегез күркәм, җыр сыман матур булсын. Uzun yıllar ötüp, görüşünü getip, senin yanına aşığı gilemem. Kullarından alıp, güzellerine bağam, el yarı seni var diyemem. Taşlap gitmeliyim, taşlap gitmem. Koyaş düner gider şişmemiz. Sinsiz salkın kışlar, biz kanatsız kışlar. Taşlap gitmeliyim, taşlap gitmem. Senin yanıdağına, dünyaya müdına, can gereken köle davamni. Sen iyilik yüzün, altın etken süzün, sen var şakta kaman balami. Taşlap gitmem, taşlap gitmem. Koyaş süner gider şişmemiz. Sinsiz salkın kışlar, biz kanatsız kışlar. Taşlap gitmeliyim, taşlap gitmem. Kim canımı
saklar Kim kiblamı saklar Kim yuvadır tulsa güngele Allah dağılını sırayım Sine bakıt yorim Uzun bulsun eniyim ömrüm Taşlap gidme taşlap gidme Güyaş süner giber şişmeriz Sinsiz salkını kışlar Biz kanasız kışlar Taşlap gidme taşlap gidme Sın şuluydu, sınga kaldık Baylık da var, vakit da var Boşap kalgan tuğan yurtның Kapkaсын tek jiller kağar Appak ferde jilfir demez Әni tisi güller gitken Tuğan yurtның жылы нурын Әни bilen birge gitken Koytalmadık isen şakta Gitkeningni bilip tırdık Sin aşıgasıydı Biz komandanya kuduk Dilmir bir sileşirge Telefonunu algan şakta Әni sыңырақ vakit yok deyip Kiskin aytып salgan şakta Ernigendir yürekkeyi Hazır yüksebeler idik Gımırыңыз aytırlık Бар şarаны көрер idik Sın şul indi Sınga kaldık Yükülüşten erni yürek Sulkıldıysanız gelenim Әni kire Kimlergedir sın tügüldür Aşıgıgız Elgirigіз Kırık ışıgızını taşlap Әnilerge yegirigіз Ufa Ütinemin Әnilerge yegirigіз Taşlap gidmeni, taşlap gidme Güyaş süner gider şişmeden Sinsiz salgın kışlar Biz kanasız kışlar Taşlap gidmeni, taşlap gidme Taşlap gidmeni taşlap gidme